Күл кеткәч, авылыбыздан кешеләр китә башлады. Монда калганнары берәм-берәм үлеп беттеләр. Авылыбызда бер кеше дә калмады. Авылыбызда Сарсас күл дип атала. Сары балчык, сары сас. Монда жаңгыр жауса, безнең авылга керә торган түгел инде. Әгәр дә немецләр 41 елны Мәскәү астында каты үлмәгән булсалар, менә нәкъ безнең авылда үзләренең танклары, пушкалары белән бата үлгән булырлар иде. Шул. Мин хәзер менә монда бер үзем. Ут та юк. Юл да юк авылда, шулай инде. Бер кеше өчен жоллар салып, отлар сузып тормаслар, бер кеше кешегә саналмай. Менә отлар сузып, юллар салсын өчен ничә кеше булырга тиеш микән ул? 10, 50 мең кешегә кешечә мөнәсәбәт булуның бер норма кагыйдәсе бар микән? Әгәр мин ил хуҗасы булсам, һәрбер кешегә җыллар салдырып, отлар кертер идем.